Bu İlgiz Aglaga. Ол 106 миллион сум қайда екенсің? Міне қазір тауып қарарға тырышырбыз енді. Әмінсі біздің Бауман орама. Әмінсі бұлақта орнашқан бик көп көпірлердің бірсі. Бірі де Кремль шә болмаған бұл. Міне мұндай янмай тұрған жерлер де бар. Біз қазір бәйесім қамыз. Қазір біргәләшіп қозғалабыз шет елдерге. Татарстанға қайдар сәлем. Яңа елға қадар сымалы ғына күннәр қалып бара. Олысы да, кішісі де зарығып нендейдер мұғжиза күтә. Баш қалабыз Қазан яңа елні қаршыларға әзір ме екенсің? Бүгін біз шуны ашықлайышақпыз. Кеттік? Бұл Илгиз Аглага. Һәм мен Илгиз Шакуров. Міне қазір китсәктә була. Мәгълүмат чаралары язуы буенча Казанны бизәү өчен бюджеттан 106 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Ол 106 миллион сум кайда икән соң? Менә хәзер тауып қарарға тырышырбыз енді шол 106 миллион сум акчаны. Яңа ел атмосферасы иң нык сизелгән урын ол әлбәттә Казан су яр буйыдыр. Аны инде набережка дип йөртәбез күбрәк. $106 миллион кая? Эндәшми. Сез яңа ел гүзәлкәй чыршы белән фотога төштегезме соң әле? Юк икән, хәзер мин сезне өйрәтәм. Кремль яр буйының бүтін яңа ел атмосферасы әлбәттә кич кенә ачыла, чөнки биредә утлар яна. Шын әкияти атмосфера. Ел гизу безне тимер аякларда дәвам итәбез. Менә бу Казандагы Россиядәге генә дә түгел, хәтта Европадагы иң зур шугалак. Ул шул әлеге дә баягы Казан су яр буенда. Шугалакта кар инде көрерлек булган, бу кадәр кар булырга тиеш түгел минемчә бузда. Менә мондый янмый торган җирләр дә бар. Мин инде андый җирләрне әлбәттә әйтмичә кала алмыйм. Болай шугалак чыннан да бик озын. Бар көчеңне җыеп торып бас. Әмінсі біздің Бауман орама. Башқа яларына Бауманны бизәүне керек санамайлар иде. Быел менә шундый утлар орнаштырганнар. Алар Бауманның буеннан буена сузылган. Нәрсә дип әйтим, күңелле.
Монысы булакта урнашкан бик күп күперләрнең берсе. Күрүебезчә, быел әлеге күперләрне дә бизәргә булганнар. 106 миллионның кая киткәне аңлашыла башлады бугай. Казанны гизә-гизә Кремльгә дә килеп җиттек. Шәһәрнең иң төп урыннарының берсен ничек бизәделәр икән? Күрүебезчә, Кремльне бик саран гына бизәгәннәр әле. Бер дә Кремльчә булмаган бу. Зур итеп с Новым годом дип тә язып куйганнар. Бу як кырыйда без күрәбез Яңа ел белән дигән язу. Монысы өчен Кремльдәгеләргә аерым респект. Чөнки шәһәр буенча Яңа ел белән дип язылган сүзләр бик аз. Бәйрәм булгач, ул әлбәттә бүләкләрсез булмый. Бүләк алу өчен акча кирәк. Казан кибетләрендәге бүләкләрнең бәяләре тишләшмиме икән соң? Без әлбәттә моны да ачыкламый кала алмадык. Без хәзер бәясен карыйбыз. Элә дә бүләк, дия дә бүләк, шуңа күрә елмаюына бүләк итәрменә. Әмнәмдей күршәк бүләк итәсегез килсә, сезгә 5000 акчагызны чыгарып салырга туры киләчәк. Елмаюны яхшы бүләк диюем юкка гына түгел иде. Кыскача әйткәндә һәм кыскача күрсәткәндә Казан буенча менә шул. Яңа елны башка илләрдә ничек каршылыйлар микән? Хәзер мин сезгә уникаль кадрлар күрсәтәчәкмен. Әлеге кадрларны махсус безгә чит илләрдән төшереп җибәрделәр. Чын шәһәренә, Татарстанга кайнар сәлам. Казан һәм бөтен дөнья татарларына Лондон һәм Портсмут шәһәрләреннән сезгә бик күп сәлам. Vlogun караучыларга Германиядән зур сәлам. Яңа елда бәхетле булыр, дуслар. Саный башласаң, әлбәттә 106 миллионны санап чыгарып буладыр инде ул. Ләкин бәхет акчада түгел бит. Иң мөһиме, яңа елда барыбыз да сәламәт һәм бәхетле булыйк. Һәм әлбәттә инде, яңа елда 2019 елда күрешкәнчә, яңа ел белән сезне.